أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي барлық мақтаулық ихластан бір Аллах қабыл сайды һәм шулай ук сүйікті пейғамбарыбызға күңілләребезнең түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез ирешсәйде дұға сәламнарыбыз һәрберебезнең дұга мотивация без дұга тиешле булган әрвахларыбызга ирешеп алар да сөенеп шатланып бездә разы булып калсалар иде Аллаһ Тәала üstümüzde тұрған, üstümüzге келген Рамазан айларын хайырлы айлардан кылса иде. Шушы Рамазан айларын иң хайырлы гамәлләр белән, иң хайырлы ниятләр белән үткәрә алсак иде. Аллаһ Тәала шушы гамәлләргә үзе юнәлтеп, шушы гамәлләрне үтәп, бу Рамазан артында булган белгән, белмәгән bütün бәрәкәт фазилатларга ирешергә насыйп әйләсен. Инде мөселман кардәшләрем, әлбәттә Рамазан ayı büyük ay. Һәм бәлкем бу Рамазан ayında без инде көн сайын менә бу Рамазан турында ишетеп торга тиеш. Аңа ниндидер бер күңелебездә этергечләр, өметләр кузгалырга тиеш. Шуңа күрә инде бүген дә менә Рамазанга кагылышлы сүзләр әйтергә ният кылдым. Рамазан ayı büyük ay. Без әйттек үткән вагызда Рамазан ayı Коръан ayı дидек. Һәм Коръан ayı дигәндә ул Коръан уку ayы гына түгел, Коръанга кайта торган ай. Һәм без күпчелек вакытта менә дингә килгәч шулай аңлыйбыз. Менә Коръан укырга чакырылган бу айны Коръан айы дигән, димәк Коръан укырга кирәк дип уйлыйбыз. Һәм инде аның саваплары бу айны бермә-бер арттырыла икән. Коръанның тәэсире турында сөйлибез. Ләкин без белергә тиешбез. Анда мисалларны күрәбез дә. Менә фәлән галим 30 тапкыр укып чыккан, 10 тапкыр Рамазан аенда без дә шуңа омтылабыз. Күбрәк укып калырга. Мин 3 тапкыр укып чыктым, мин 5 тапкыр укып чыктым. Әлбәттә, безнең уку белән аларның уку аерылманы унытмаска кирәк. Коръан ул төп максаты Коръанның менә бу савапка ирешү ягы түгел, төп максаты Коръан ул безгә тормышта яшәү рәвешен күрсәтүче ай, безне юнәлтүче, безне хидаятләүче ай. Шуңа күрә аны уку дигәндә, ул менә шушы хидаятләнү өчен уку. Без инде гарәп булмаса монда мәхрүм һәм ул безгә мисал итеп китерелгән без укыган галимнәребез, алар 10 тапкыр укып чыкты икән, димәк 10 тапкыр ул Коръан белән вагызланды. Аның һәрбер аяты аның зихне белән аңланып, күңел аша үтеп һәм күңелендәге шушы нечкә хисләрен кузгатты. Без белергә тиеш. Без инде менә шушы омтылып, тиз-тиз укып, без Коръанны укырбыз. Бәлкем теге вагъда кылган савабына ирешебез, но төп максатына ирешеп булмый. Коръан безне вагызламаячак, Коръанның тәэсире безгә булмаячак. Шуңа күрә без күбрәк үзебезнең телдә Коръанга нигезләнеп, Коръанны аңлаткан вагызлар карарга, китаплар укырга тиешбез. Бирәк тә вагызлар тыңларга тиешбез. Шуңа күрә инде Коръанга кайту өчен Коръанны белергә кирәк. Ул нәрсәгә чакыра. Инде Коръанга кайту ая дигәндә ул нәрсә? Әлбәттә Аллаһ Тәала кушканнарны торгызу, Аллаһ дигән нәрсәләрдән тыелу. Һәм кешеләр без төрлечә, без әле бер 30 ел элек үзен мөселман дип санаган түбәтәй киеп йөргән татар халкы динебез шуны югалган иде. Без Рамазан аен белми дә идек. Ураза тотасын белми дә идек. Авылларда бәлкем бер кеше тотты микән уразаны? Бәлкем булгандыр, нидә дин күпме дәрәҗә сакланган. Но алар хәт белгәннәрдер Рамазан ае. Менә Рамазан ае иреште. Оказывается, Рамазан ае икән. Без бит аны белмидер идек. Шушы Аллаһның бүләк итеп бирелгән бәрәкәтле ае безнең яннан үтеп торды тормыш дәвамында. Без аннан гафиләрдән булып, ул вакытта да гөнаһлар кылып, ничек яшәдек, шулай яши тордык. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәала рәхмәт әчилде, Рамазан ае кайта. Ләкин Рамазан ае без тиешле дәрәҗәдә аңлап бетермибез һәм тиешле дәрәҗәдә мөгамәлә кыла алмыйбыз. Аңа бер елны керешеп булмый, бер елны кереп киттең дә бөтенесен аңлап туеп үтәп бетереп булмый. Шуңа күрә кайбер вакытта кешеләр Рамазан аенда ураза тотарга тели. Әле ул моңа хәл бер нәрсә кылмаган, ләкин күңеле белән ул шуңа килгән, аның ураза тотасы килә. Бәлкем аңлап та бетермидер. Тотасы килә. Аллаһ Тәала юнәлтте һәм килеп сораганнан соң әйтә: "Син бит намазда укымыйсың, намаз укымай син уразаң дөрес булмый. Син әле киенеп бирмисең, яулыгың юк, яки башка нәрсәң юк" дип китерәләр, Рамазаннан кешене биздерәләр. Бу дөрес түгел. Һәр гыйбадәт ул айрым Аллаһ каршында җавап бирә торган гыйбадәт һәм үзенең хөкемнәре бар, тәртипләре бар. Шуңа күрә нәрсәдән дә булса башларга кирәк. Рамазан аенда ураза тоту ул иң төп гыйбадәтләрдән. Һәм ураза без үткәнендә әйттек, ул элекке кавымнардан килгән гыйбадәт. Элекке кавымнардан кешелек тарихында бу гыйбадәт Аллаһ Тәала тарафыннан һәр вакыт йөкләнгән. Чөнки ул кешегә тәэсир итә торган гыйбадәт, кешене үзгәртә торган, ичке сыйфатларын яхшырта торган,
Аллаһка якынайта торган гыйбадат булып тора. Шуңа күрә Аллаһ Тәала элекке кавымнарга биргән кебек сезгә дә бирдем дигәндә, бер ягы менә шул иде. Буның мөһимлеген күрсәтә. Бу нинди мөһим? Бу гыйбадат кешенең тарихында, кешенең яшәешендә кирәк бу гыйбадат. Аның сәламәтлеге өчен, аның рухи байлыгы өчен, рухи халәте өчен бу бик мөһим. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аша Аллаһ Тәала 14нче елда дидек, безгә уразаның тәртибен үзгәртте. Ул ураза бар иде, икенче төрле иде. Күпмедер дәрәҗәдә ул кайсыдыр яктан караса авырайган шикелле, ләкин кайсыдыр яктан караганда ул җиңеләйтте. Ул 30 көн һәм Аллаһ Тәала бүләк итеп бирде. Менә шу бәрәкәтле айны безгә белдерде, игълан итте. Рамазан айы бик ай, ул Коръан айы. Һәм бик фазилатларын бирде, һәм аңа Аллаһ Тәала шушы ураза гыйбадәтен бу айга куйды һәм 30 көн итте. Инде ураза тәртибенә килгәндә ул әз генә аерылды. Бер яктан караганда, әгәр дә ул элек 3 көн тотты да, аннан ай дәвамында кешеләр ял итә 27 көн. Шуңа күрә 3 көн тотып була, ашамыйча да тотып була. Монда 30 көн тотарга кирәк. Димәк, шундый вакыт җитте кешелек тарихында, ураза 30 көн булырга тиеш. Аңа тәэсир итәр. Элекке вакытта 3 тапкыр ай саен тоту җиткәндер кешене тәэсир итәргә, ләкин шундый бозыклык заманына керәбез, шундый үзгәрешләргә кердек, шундый заманна, димәк, хәзер ураза 30 көн булырга тиеш. Аллаһ яхшырак белүче, Аллаһ бүләк итеп бирде. Һәм инде без беләбез, элекке кавымнарда булган вакытлар, уразаның төп шарты һәр вакытта булган ашау ичүдән тыелу һәм җинси мөнәсәбәткә керүдән тыелу. Шушы көн дәвамында булган вакыт Муса алейһиссалам вакытында сөйләшү тыелган шушы вакытта. Бу тагын да урак. Бүген бәлки моны күтәрә дә алмаслар. Кеше ашамыйча торалар, ләкин сөйләшмичә бүгенге заманда торып булмый. Инде без әйттек, Аллаһ Тәала менә ураза тәртипләрендә тагын өстәмә бүләкләр бирде. Сәхәр ашау юк иде элек. Элек кешеләр авыз ачканнан соң, ураза тәртибе шулай иде, син авыз ачасың да кояш байганнан соң, һәм инде ястү намазы вакыты кергәннән соң син авызың ябыла, син шуннан соң ураза шуннан башлана. Һәм шулай була иде, кешеләр йоклап кала, кайтты, арды, мәсәлән, бер сахаба кайтты, хатыннан сорады, ашарга бармы? Без аңламыйбыз да даже аларны. Ул вакытта анда ашарга булмаган. Кешеләр фәкыйрь булган. Ул кайткан, хатын бер нәрсә бармы ашарга? Юк, ну мин хәзерләп карыйм, бер нәрсә булыр. Ул бер нәрсә булырган, бәлки 3-4 финик тапса, су тапса булыр. Ул бик арыган иде, көне буе эшләгән иде. Ул башын куйды да йоклап китте. Хатыны керсә, ой, кайгы сиңа. Ул белде, хәзер ире шушы ашыйсы килгән кич ятып йоклады, һәм ул уянса уже ураза ашый алмый. Икенче көннең уразасына керергә тиеш. Һәм ул ирен жәлләп, кайгы сиңа, ой, йоклап киткәнсең дигән мәгънәдә әйтте. Һәм дөрестән дә икенче көнне ул сахаба эшкә чыкканнан соң, шушы иссе вакытта эшләгәндә аңын җуеп җыгылды. Шундый вакыйгалар күп булды. Яки ул кайтып ашый, шушы 2 арада гына. Йоклады исә, йокласа шулай аннан уянгач ул ашый алмый. Яки ястү намазы вакыты керә, яки йоклап китсә ялгыш, шулай ук йоклагач бу инде кеше ашый алмый. Бу авыр иде. Һәм инде ашаудан бигрәк шулай җинси мөнәсәбәткә керүдән тыелып тору да авыр иде. Алар инде шушы кайнар як халыклары, бер вакыт Гомар разыяллаһу анһу шулай ук булды вакыйга. Ул кайтты, ул кайтса хатыны йоклый. Аның инде ул хатынын уят, хатын әйтте, мин йоклыйм диде. Юк, син әле йокламадың дип, ул инде шушы җинси мөнәсәбәткә керде. Бу вакыйгада булды. Һәм мондый вакыйгалар күп булды. Аллаһ Тәала күреп тора. Шуңа күрә бер яктан без тәфсир ясаган аят, Аллаһ Тәала сезгә авырлык теләми, җиңеллек тели дип. Аллаһ Тәала моны күрде. Һәм аннан соң инде менә шу соңыннан аятларда китте. Аллаһ Тәала сезгә инде рөхсәт итә. Иртәнге ак җеп белән кара җепне аера башлаганчы сезгә ашарга, эчәргә һәм җинси мөнәсәбәткә кергә рөхсәт бирде Аллаһ Тәала. Аллаһ Тәала сезнең үзегезгә шушы белә торып гөнаһ эшләгәнегезне белә, Аллаһ Тәала сезгә гафу кыла диде. Аллаһ Тәала күреп тора бит, ничек авыр. Ну Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям өммәте сәбәпле, безнең пәйгамбәрбез сәбәпле Аллаһ Тәала безгә җиңеләйтте. Моны күрде, пәйгамбәрбезнең борчылганын күрде, сахабаларның бу бит инде нинди иманлы кешеләр, һәм аларга ничек авыр икәнен күргәч, ураза тотуы. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям борчылуын күргәннән соң Аллаһ Тәала ул сәбәпле монда да безгә шундый бәрәкәтләр бирде. Һәм әле бу авыз ачу булсын, анда иртә белән сахар ашау булсын, Аллаһ Тәала аңа бүләкләр вәгъдә кылды. Шуңа күрә хәерле, иртәнге сахар ашауда бәрәкәт бар диде. Әгәр дә инде ашыйсыз килмәсә, торып бер йотым су булса да кабыгыз диде. Чөнки монда бәрәкәт бар диде.
Бу бәрәкәтне алу өчен сәхәр ашарга кирәк. Кайбер вакытта яшьләр кич белән ашап яталар да, иртәнге намазга хәтле анда инде йокы калдырмас өчен иртәнге намазга гына торалар. Торып йөриселәр килми. Бу бит инде Рамазан айы. Без һәрбер бәрәкәткә ябышат. Монда Аллаһ Тәала бүләк итеп бирде бит бу сәхәрне. Безнең өммәткә бүләк итеп бирде һәм бәрәкәт бар. Бер йотым су булса да кабыгыз диде. Әлбәттә без моны эшләргә тиешбез теге. Һәм авыз ачканда да. Монсында инде сәхәр ашау мөмкин хәтле иртәнге намазга хәтле кичектерергә тиеш. Бүген инде кайбер вакытта аның ашау вакыты иртәнге намаз вакыты кергәнче хәтле ярый. Һәм ярар, йоклап алам әле. Бу ашаган җитә инде дип анда 1 сәгать алдан ашау. Ну бәрәкәтлерәк менә кичек соңрак булган саен. Шушы Рамазан аенда хаҗда булганда, ураза Мәккәдә тотканда кешеләр зәмзәмне куеп көтеп торалар иде. Менә шушы бәрәкәткә ирешү өчен иң соңгы моментта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сөннәте буенча соңга хәтле кичектерергә кирәк. Анда шушы азан әйтер алдыннан микрофонны кабызганнан соң теге микрофон эшлими икән дип сугып алалар берничә тапкыр. Аннан соң инде имам бер күпмедер вакыт, берничә секунд вакыт бар. Ул уже азан әйтәчәк. Билгеле бу инде шу хәтле төгәл инде бер 10 секунд үтә ул баса сугып карады һәм инде шушы кем әйтмеши ниятен кылганчы күпмедер берничә секунд вакыт үтә һәм шул моментта суны эчәләр иде. Соңгы тапкыр анда ризыкны соңгы тапкыр шунда кабып куярга тырышалар шу бәрәкәткә ирешү өчен. Һәм авыз ачканда да авызны әшергә кирәк. Мөмкин хәтле вакыт керү белән кичектерергә ярамый. Бездә шулай күнеккән инде ифтарлар оештырганда азан әйтәбез инде. Азан бер 4-5, озак әйтсә 5 минут булырга мөмкин. Шушы азан әйтеп бетергәнче көтеп торалар. Мәсәлән, Мәккәдә азан әйтә башлау белән авыз ачырга кирәк. Азан әйтеп бетергәнне көтмәскә кирәк, чөнки бу сөннәт. Мөмкин хәтле тизрәк син 4 минутка кичектердең икән, димәк, бу кимчелек. Азанны тыңлап бетерәсе түгел, азан әйтә башлау белән, вакыт керү белән ул инде авыз ача башларга тиеш. Менә шундый нечкәлекләр буларда бәрәкәт. Шуңа күрә инде әйткәнебезчә уразада менә шушындый җиңеллекләр бирде Аллаһ Тәала тарафыннан. Һәм инде калганнары шул килеш калды. Әгәр дә ураза тотмыйсың икән, сәбәпләрен бар икән, монда катгый сәбәпләр белән тотмыйсың, ул вакытта син мискин фәкыйрьләрне ашатасың. Тәртибе шул ук калды. Һәм инде менә һәр гыйбадәт асылда ул тақвалыкка ирештерә. Һәрбер гыйбадәт турында әйткәндә намазны Аллаһ Тәала йөкләгән, аннан соң әйтеп куя, бәлкем валлаһаллакум таттакун, сез бәлкем тақвалыкка ирешерсез моны белән. Шуңа күрә һәрбер гыйбадәт асылда тақвалыкка китерә. Ягъни Аллаһка күңелебез белән якынайта. Менә шу тақвалык ул безнең Аллаһка карата булган эчтәге бер халәтебез тақвалык. Һәм инде шулар арасында даже кичкенә генә бер садака бирүдә ул нәрсәндер үзгәртә. Син тақвалык ул инде шундый халәт, ул күңелдә үскән саен синең кешелек сыйфатларын бөтенесе яхшыра. Син юмартрак буласың, син тынычрак буласың һәм башка бөтен сыйфатларны яхшырта. Ул бер халәт. Тақвалык нигезе. Инде менә уразада да әйтте, бәлкем сез тақвалыкка ирешерсез диде. Без әйттек, тақвалыкка Аллаһ Тәала вәгъдә кылма, ураза тотыгыз, тақва буласыз димәде. Тақвалыкка ирешерсез диде. Әгәр дә уразагыз кабул булса, дөрес үткәрсәгез, һәм тақвалыкка китерә торган тышкы ягы түгел. Күбрәк ички ягы, чөнки тышкы ягы ул катгый шартлары. Бу шартлар бузылса, уразан дөрес түгел. Бу өч шарт бузылса, ләкин ички халәте бар. Ички халәте дә бар. Һәм мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә килгәнчә, Аллаһ Тәала кутси хадисендә Аллаһ Тәала әйтте, бәндәнең бөтен адәм баласының бөтен гамәлләре үзе өчен, уразасы минем өчен диде. Һәм ул аны минем өчен тота һәм аңа бүләкне, ягъни бәясен мин үзем бирәчәкмен диде. Ураза ул бер калкан диде. Һәм дә кем ураза тотса, ул начар сүз сөйләмәсен һәм кычкырмасын кешеләргә. Әгәр дә аңа кем беләндер аңа кычкыра башласа, аны белән кычкырышырга теләсә, нидер сүзләр әйтсә, ул каршы әйтмәсен дигән мәгънәдә. Ягъни ул аңа әйтсен, мин ураза. Башка шуннан башкасы әйтмәсен. Ягъни нәрсәгә әйтсә дә син сабыр кыласың. Мин ураза
Шуннан соң Аллаһ Тәала әйтте, Мөхәммәднең җаны булган зат белән ант итәм, Аллаһ Тәала үзе белән ант итте. Нәрсә, нинди бөеклекләрне әйтте. Ураза тотучының авызыннан килгән шушы начар ис Аллаһка мускус исенә караганда да хәерлерәк диде. Һәм ураза тотучы ике тапкыр сөенә, кайчан авызын ача һәм инде бу дөньяда шушы ризыкны күргәннән соң кайчан сөенә, аннан соң инде икенчесе үзенең Раббысы белән очрашканнан соң үз уразага бирелгән бүләкне күргәннән соң ул тагын шатланачак диде. Һәм һәрбер гыйбадәтнең әйткәнемчә берничә бәрәкәте бар. Иң төбе, әгәр гыйбадәт һәрберсе, намаз булсын, ураза, сәкат, садака булсын, нәрсә генә булса да, нинди генә гыйбадәт, бер кечкенә гыйбадәт. Бәдрәфкә Аллаһ кушканча кирип чыгасың икән, бу да гыйбадәт. Ул да тәэсир итмичә калмый. Ятып йокласаң Аллаһ кушканча, бу да гыйбадәт. Синең бу гамәлең дә гыйбадәт булып китә. Һәм ул әлбәттә рухи халәткә тәэсир итмичә калмый. Һәм шулай киресе дә бар. Гөнаһлар киресенчә тәэсир итә. Бер як гөнаһ эшләдең икән, даже бер начар күз карашы, начар уй үтте икән, аның зыяны булмыйча калмый. Шушы рухи халәтеңә. Инде тәкъвалыкка килгәндә, ураза тәкъвалыкка тәэсир итә торган иң тәэсирле гыйбадәтләрнең берсе. Һәрберсе тәэсир итә дик, но тәэсире иң тәэсирлесе. Чөнки намаз ул көнгә 5 тапкыр булса да, ул күпме? Иртәнге намаз халәте Аллаһ хәбәр белән сәлам биргәнче намаз теге басулары түгел, намаз халәтендә Аллаһ белән ике арада шушы сөйләшкән, хәтта Аллаһка якынайган арасы 5-10 минут. Без инде кыска укыйбыз, илә намазы озын, анда намазлар кушсак 10-15 минут. Көндә инде бөтен намаз халәтен салсак, бәлкем ярты сәгать буладыр. Менә димәк, син шушы намазның тәэсирендә тәкъвалыкка тәэсир итә торган шушы вакыт эчендә Аллаһ белән ике арада. Монда уразада син 14-15, җәйләндә 18 сәгатьләргә хәтле ураза халәтендә даим Аллаһ белән бәйләнештә. Чөнки син даим ашыйсың, ишәсең килә, нинди теләкләрең бар, һәм син Аллаһны истә тотып, моннан тыеп торасың үзеңне. Бу гыйбадәт халәте озын һәм ул тәэсирле. Һәм инде шуңа күрә иң тәкъвалыкка китерә торган гыйбадәтләрнең берсе, әгәр дә дөрес итеп тотсак, менә ички халәте булса, үзебезнең күзләребезне тыйсак, телләребезне тыйсак, колакларыбызны, кулларыбызны, аякларыбызны, бөтен әгъзаларыбызны да ураза тоттырсак, шул вакытта ураза тәэсир итәчәк, без максатына китерәчәк, безне тәкъвалыкка китерәчәк. Һәм шушы тәкъвалык арткан саен ураза тоту сәбәпле безгә Куранга кайтырга ярдәм итә. Тәкъвалыгыбыз арткан саен намазлар уку икенче төрле була, башка гыйбадәтләр. Чөнки ул башка хисләрне тарта, син юмартракка әйләнәсең. Син элек садака бирүчеләрдән булмасаң, саранлыгың булса, ураза сәбәпле, тәкъвалыгың арту сәбәпле бөтен сыйфатларны яхшырасың һәм бөтен башка гыйбадәтләргә тәэсир итә. Шуңа күрә бу бер ярдәм итә торган гыйбадәт башка Куранның башка хөкемнәрен кайтырга ярдәм итә торган. Аллаһка иманыбызны ныгыта торган, тәкъвалыгыбызны арттыра торган, рухи халәтебезне байыта торган ай. Һәм ураза аңа ярдәм итә торган. Вәләкин әйткәнемчә инде кемдердер ураза тотмый, менә тышкы ягын. Авыртулары бар. Бүген бик күп кешеләр тота алмый. Бу инде ләкин мәхрүм калды дигән сүз түгел. Рамазан аенда бик күп бәрәкәтләр бар, башка юллар белән бар. Аллаһ Тәала бихисап җәннәт юлларын ачып куйды. Шушы нәрсәләргә бик күп юллар белән ирешергә була. Әлбәттә, без уразада шулай ук тыелырга тиеш. Син уразаны тышкы ягын тота алмасаң да, ләкин начар нәрсәләрдән тыярга тиешсең. Күзеңне, колагыңны, башка әгъзаларны ураза тоттыра аласың. Һәм бу безне тәкъвалыкка китерә торган, камилләштерә торган сәбәпләрдән булачак. Инде ураза, менә Аллаһ Тәала вәгъдә кылды. Бәндәм бу гыйбадәтем минем өчен диде. Без беләбез, Кур'ан укысам бер хәреф өчен шуны хәтле савап, Рамазан ае шуны хәтле, Кадр киченә шуны хәтле чамалый алабыз. Без шуңа омтылабыз. Менә бу шулай икән. Любой гыйбадәт анда 70 тапкыр арттырыла. Ниндидер чамал бар. Зур бу айны дип омтылабыз. Аллаһ Тәала әйтте, ураза минем өчен диде. Һәм Аллаһ Тәала әйтмәде күпме икәнен. Һәр кешегә индивидуаль. Шиге юк. Аллаһ Тәала мин бирәчәкмен диде. Ураза бик зур әҗир савапларга китерә торган. Бик зур әҗир савапларга китерә торган гыйбадәт савап ягыннан. Без бит омтылабыз. Һәр гыйбадәтнең бик күп ягы бар. Бер ягы ул гөнаһларны ярлыклауга китерә. Иң төп максатын тәкъвалыкка китерү. Һәм инде аның ниндидер сине шушы гыйбадәт кабул булса, әҗир савабы була. Менә төп максаты инде. Үч нәрсәсе бар. Гөнаһларны ярлыкый, тәкъвалыкка китерә, төп максаты һәм әҗир савабы бар. Шуңа күрә безне теге
Biz шушы нәрсәсе этәргеч була бит, тормышта да бит шулай. Без кыйбатлырак бәя бирелгән эшкә алынабыз. Әгәр дә эш сайлап алырга бар икән, менә бу күбрәк акча бирә, моңа керәм, бу эшне алыштырам. Без алыштырып, безгә ул этәргеч булып тора. Шуңа күрә инде без инде асылда Аллаһ Тәала бер нәрсәсен әйтмәсә дә, без бәндә буларак, әгәр дә булсак, бөтен хисләребез дөрес булса, Аллаһ куштымы? Мин үтим. Файда бармы, зарар бармы, мосы мөһим түгел. Аллаһ кушты. Мин аның кулы. Менә чын кул булсак, без буласак, без аның бусына карап тормас идек. Но без кимчелекле, шуңа күрә безне шушы нәрсәләр кызыктыра, нәрсәдер вәгъдә кылынган, без инде шуңа үтибез. Асылда кул икәнне аңласам, кулның аның хакы юк. Кул чын кулны тыйган кеше, ул хуҗа нәрсә әйтсә, шуны эшли. Кабул тиешме? Тиеш. Все. Башка нәрсә белән кызыктырмый, кулга әйтмиләр. Моны эшләми, сиңа шуны бирәм түгел. Кул ул нәрсә әйтсә, шуңа буйсына. Шуңа күрә бу савап ягыннан әйткәнебезчә, ул гайры хисап. Нәрсә өчен? Чөнки хисапсыз әҗер савап Коръәндә вәгъдә кылынды. Нәрсә өчен? Сабыр кешеләр өчен. Сабырлык диннең нигезе. Сабырлык ярты иман. Шулай бит. Без бар хадисләрдән беләбез. Һәм сабырлык булмаса, син Аллаһ Тәала бер генә кушкан нәрсәндә үтәмисең, берсеннән дә тыйыла алмыйсың. Моңа сабырлык кирәк. Сабырлык асылда 3 төрле була. Аллаһ кушканнарны үтәүдәге сабырлык. Бу бер төрле. Мәсәлән, намаз уку өчен сабырлык кирәк. Үзеңне теләмәгән, теләсең килми, төнне торасың, тәһарәт аласың, әле укыйсың килми, мәҗбүр итеп теләмәсәң дә, моңа сабырлыкның бер төре кирәк. Икенче төрле сабырлык ниндидер нәфис теләге бар. Харам телисең, ләкин син тыелып каласың. Үзеңне тыясың, нәфис теләген тотып кутырдың, монсында киресенчә туктатып каласың. Бу бер төрле сабырлык. Һәм өченче төрле сабырлык ниндидер проблемалар килгәндә, кайгы хәсрәтләр, авырулар, мәшәкатьләр килгәндә, монсына сабыр кылырга кирәк. Шуңа күрә асылда кайбер вакытта кеше җиңел намазлар укый, гыйбадәтләр укый, ниндидер шул вакытта бер харам эше бар, бер кимчелеге бар. Монда идеальный сабыр, шундый намазларга даiri, анда ниндидер мәсьәләдә сабырлык юк, мәсәлән. Монсында тыйыламый, ниндидер бер кимчелеге бар, монсыннан тыйыламый, монсы юк. Яки икесе дә бар, тыйылып яшәгән иде, ниндидер кайгы хәсрәт килгән иде, авырлык килгән иде, юк сабырлыгы. Сабыр кылмый һәм калганнарын бу җимерә. Шуңа күрә уразада шушы 3 төрле сабырлык бөтенесе тәрбияләнә. Бөтенесе дә бар. Чөнки Аллаһ кушканны үтәргә кирәк, бер яктан нәрсәндер тыйлырга кирәк, һәм бу сәбәпле туган мәшәкатьләргә сабыр кылырга кирәк. Шуңа күрә инде ураза бик тә саваплы. Аллаһ Тәала шушы савапларны вәгъдә кылды, үзем бирәм диде. Тәкъвалык ягыннан әйтмибез дә, тәкъвалыкка иң тәэсир итә торган гыйбадәт булып тора. Әйткәнчә, менә шушы тәкъвалык безгә аннан соң инде Коръәнга кайтырга сәбәпче була. Һәм Аллаһ Тәала җиңеләйтте, тагын икенче ягы белән шайтаннарны богаулап куйды. Шайтаннар безгә вәсвәсә кыла алмый дидек. Безнең хисләребезгә тәэсир итә алмый. Инде менә ураза шундый гыйбадәт, тота алмаган кеше борчылырга тиеш түгел. Әйткәнемчә, башка бик күп гыйбадәтләр бар, башка гамәлләр кылырга була. Әгәр дә син шушы авыруын тотмаслык икән, димәк, тиешле башка юлы белән үстән төшәргә кирәк, сүздә юк. Димәк, булай тота алмыйсың икән, синең үстән ураза төшмәде. Сәбәбе бар калдырырга, но аннан соң күчә икенче стадияга. Димәк, бер көн син фәкыйрь ашатырга тиеш, бер көн уразан өчен калган, син бер көн фәкыйрь ашатасың. Һәм инде бездә инде мәсхабта рөхсәт бирелде, яки ашатасың, яки шуның ашатыр хәтле акча бирәсен инде. Акчалата шул тиешле мискин фәкыйрьләргә бирәсен. Бүген инде аны билгеләделәр 200 сум, но ул мөфтият билгән, чөнки асылда 50 сумга да ашап чыгып була. Әгәр дә кеше бик фәкыйрь икән, үзе әҗәтләре күп икән, ул вакытта ул 200 сумны түләмәсә дә була. Если әҗәткә кереп тагы туктап, мин уразаны өстән төшерәсе бар дип, ул аны түли алмый икән, әҗәткә кереп, моны өстән төшерү кирәк түгел, яки һәр җирлектә бит инде ашау тәртибе шул, асылда 50 сумга да ашап чыгып була. Без инде бүген ашау күз алдына китә, первый, второй ашап чыгып китә. Сахабалар вакытында ниндидер бер ризык булган, ипи, сөт анда, ул ризык булган, без даже күз алдына китерә алмыйбыз. Шуңа күрә инде, кемнең мөмкинлеге бар, без буйсынырга тиеш. Мондагы регионда шу средний ашауны 200 диделәр, димәк 30 көн икән, 6000 син аннан соң бирәсең, өстән шул вакытта гына ураза сиңа өстән төште. Өстән төште, кыямәт көнне соралмыйсың. Әйткәнчә, 2 юл бар, яки ураза тасың тиешле булса, яки тиешле булмаса, өстән акча белән төшерәсең.
Ләкин башка гыйбадәтләр бихисап. Һәм күрә Аллаһ Тәала чиксез Аллаһның рәхмәт ишекләре ачылган ай. Һәм моңа бик күп юллар ачылган. Бик күп юллар, бик күп мөмкинлекләр тудырган. Бу дөресен әйткән, дөрес аңларга кирәк. Менә бу ай, менә мин башта укыйдым да, ничек инде сахабалар урынына үземне куеп карыйдым. Ярты ел буе Рамазаннан соң алар дуга кыла, "Я Раббым, Рамазанны кабул иткән булсаң иде." Ураза түгел, Рамазаным кабул булган булса иде. Ураза гыйбадәт дигән түгел, Рамазан ае кабул булган булса иде. Чөнки Рамазан аеның максаты бар. Ул Аллаһка кайту, шушы бик күп бәрәкәтләр бар. Шуңа ирешә алган булсам иде дип. Шуннан тора. Әле бит бәлкем син Рамазаннан чыктың, кимчелеге калды. Алар ниндидер кимчелеге булып, шушы Аллаһ Тәалән сораганнар, кабул ит. Бәлкем кемнекелер бер атнадан соң кабул буладыр. Алар аңлаганнар моның дәрәҗәсе, моның кабул булса нәрсә була да, кабул булмаса нәрсә була. Алар ярты ел буе Рамазанның бәрәкәтен сораганнар тоткан, ярты елдан соң якыная башлагач, "Я Раббым, инде яңа Рамазанга ирештем" иде. Шулай дип кабул итәргә кирәк. Рамазан 11 айның бер айы һәм 11 айда тормышның ничек булуы менә шушы айны ничек үткәрүгә бәйле. Аллаһ Тәала бүләк итеп бирде, бик күп мөмкинлекләр бирде һәм бу ай ничек үткәрүен билгели, киләсе 11 айда синең тормышында нәрсә була. Ничек итеп тормышы үтә. Шуңа күрә Рамазаннан чыкканнан соң кешенең тормышы үзгәрмичә калмый. Кем генә булсын, даже исламда булмаган кешеләргә, даже җир йөзендәге кешелек тормышына бу ай тәэсир итә. Аллаһка ышанмаган кешеләргә тәэсир итә, чөнки Рамазан айы ул син кабул иттең итмәдеңни, ул кешелек тарихына тәэсир итә торган ай. Без әйттек, ул Коръән иңгән айдан соң, Рамазан аеннан соң җир йөзендә тормыш үзгәрде. Бөтенесе үзгәрде. Бөтен дөнья тормышын үзгәртте. Шуңа күрә һәр елны ул ниндидер үзгәреш бирәчәк. Чөнки күп кешеләр яңадан иманга кайтачаклар. Иманлы кешеләр яңадан иманга кайтачак. Иманнарын ныгытачак, гыйбадәтләр артачак. Рамазанга хәтле булган тормыш белән Рамазаннан соң икенче була. Нинди генә дәрәҗә булса, һәр кешенеке булсын. Һәм җәмгыятьнеке булсын, кешелекнеке булсын, даже әйткәнемчә, ислами булмаган кешеләрнең тормышына тәэсир итәчәк. Чөнки җир йөзендә Рамазан сәбәпле Аллаһ Тәала рәхмәт ишекләре ачкан, бик күп рәхмәтләре киләчәк. Гөнаһлар ярлыкланачак. Кешеләр дөрес дугалар кылып тормышларын үзгәртәчәк. Шу дуга сәбәпле Аллаһ Тәала тормышны үзгәртәчәк. Шуңа күрә без моннан файдаланып калырга тиешбез. Үзебезнең тормышны үзгәртергә, үзебезнең һәр җирлегебездәге тормышны үзгәртергә, илебездәге, бөтен дөньядагы мөселманнарның тормышын үзгәртергә тиеш, дуга кылырга тиешбез. Шуңа күрә бу айда төп 4 бәрәкәт бар. Беренче яктан гөнаһ ярлыкланырга мөмкин, икенче яктан тәкъвалыкка ирешә торган ай. Өченчесе бихисап әҗер савапларга ирешә торган ай. Һәм әлбәттә бу дуга айы. Дуга кылып, дугабыз кабул булып, дуга кабул була торган ай. Без шулай менә шу бәрәкәтләргә, дуга кабул булу бәрәкәтенә ирешә бу айны, бу мөмкинлекләр шиксез. Инде шуңа күрә Рамазан аена ураза ай дип кенә карамаска кирәк. Гомумән, мине үзгәртә тора, мин үзгәргә тиеш дигән ай. Кеше үзгәргә омтылырга тиеш. Нинди дә булса, намаз 5 вакыт укый икән, хәзер мәчеткә барып укый башларга тиеш. Укымый икән, укый башларга тиеш. Һәм инде башка гыйбадәтләр дә бар. Инде кайбер вакытта менә безнең ялгышлык бар, без һәр вакытта ниндидер изге гамәлгә чакырабыз. Чакырабыз, менә бу изге гамәл кылсаң шулай була дибез. Ләкин икенче ягы бар. Без чакырмыйбыз ниндидер начар эшләрдән тыелырга. Кайбер вакытта кешеләр бу ягына игътибар итә, ләкин ниндидер гөнаһларын эшләүдән туктамый. Һәм бер яктан изгелек эшлисәң, икенче яктан аны юкка чыгарып барасың. Шуңа күрә бу айны шундый мөмкинлекләр биргәч, шундый саваплар биргәч, гөнаһ эшләсә дә бу айны Аллаһ Тәала шундый мөмкинлек бирә торып, кеше гөнаһын эшләсә дә аның тәэсире тагын да зуррак була башкаларга караганда. Шулай ук. Шуңа күрә игътибар итәргә кирәк. Изгелек ае дигәндә, изгелек эшли торган, Аллаһ Тәала кушканнарны үтәү түгел, тыйганнардан тыелу, гөнаһлардан тыелып тору. Чөнки бер яктан изгелек эшләп, икенче яктан югга чыгарсаң, бу да нәтиҗәсез була. Шуңа күрә бу ай һәр кеше омтылырга тиеш. Ниндидер бер начар гамәле бар икән, башка айларын туктый алмыйсың кайбер вакытта. Җиңә алмыйсың үзеңнең нәфсеңне. Шайтан комачалый, үзеңнең нәфсеңне җиңә алмыйсың. Бу айда Аллаһ Тәала шуны җиңә торган мөмкинлек бирде, җиңеллек. Шайтаннар тәэсир итми. Бу айның тәэсире бар. Бу айны ул теге айларны җиңә алмаган начар гадәтләренә арналасың, гөнаһлардан арналасың. Бу шундый ай, файдаланып калыйк. Шуңа күрә кемдер әле бу айны бер нинди изгелек эшли алмый. Бер гамәленнән куту, менә синең изгелегең. Бер начар гамәленне ташла. Бер гөнаһлы гамәленне ташла, берсенә тәүбә кыл, үзеңне үзгәрт. Начар сүгенүдән туктат үзеңне. Анда семьяңда яхшы бул. Моңарчы начар идең, семьяңда яхшы булырга өйрән. Башка шундый гөнаһлардан тыелып торырга кирәк. Һәм инде бер ай тыелып торсаң, бәлки моннан соң инде үзеңне кулга алып китәсең. Чөнки бу әйткәнемчә нәфесне кулга ала торган, үзеңә буйсындыра торган ай. Инде икенче ягы да бар. Менә
Әгәр дә Аллаһ Тәала шундый мөмкинлек бирсә, биреп тә Рамазаннан бәрәкәтенә ирешмәгән кеше, онытылмаган, бер нәрсә кылмаган, ничек яшәде, шулай яшәде, ул иң бәхетсез кеше. Җабраил галәйһиссәлам Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килде де, "Эй Мөхәммәд" диде, "Кемдә кем бу Рамазанга ирешеп, һәм аңа Аллаһ Тәаланың ярлыклавы бирелмәсә" диде, ул кешене Аллаһ Тәала үзенә ерагайта диде. Ягъни ул Аллаһ аны ерагайта. Бу айдан чыкты, Аллаһ аны ерагайды. Аның дуасына игътибар итми, Аллаһ Тәала аны ерагайтып куйды. Бу бик Аллаһтан, Аллаһ сине ерагайтып куйса, Аллаһ сакласын. Бу бәхетсез кеше тормышы. Шуңа күрә, әгәр дә дөресен әйткәндә, шундый Рамазан айын бирә торып та Рамазан айыннан бер нәрсә алып чыкмасаң, син 11 айда бер нәрсә эшли алмыйсың. 11 айда моңа ирешеп булмый, чөнки бу бөтен 11 айда эшләгән гөнаһларны бетереп, җитешсезлекләрне каплый торган башка айда моны эшләп булмый. Инде Рамазан аенда моны куллана алмаган кеше, ул башка айларда берничек тә моңа ирешә алмый. Шуңа күрә бу бәхетсез кеше. Без беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер мөнбәрдә торганда, шундый сахабалар карап тора, ул кыйблага борылды да, мөнбәрне берсенә басты да, кулын күтәреп амин диде, икенчесенә басты, амин диде, өченчесенә менде дә, амин диде. Сахабалар аптырап торалар, аннан соң аларга аңлатты. "Миңа әле генә Җабраил галәйһиссәлам килде" диде. Әйтте диде, "Мин дуга кылам", дуга кылдылар икесе бергә. Аллаһның иң büyük iki мәхлугы, иң büyük фәрештә һәм Аллаһның иң сөйкле мәхлугы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ике Аллаһның иң büyük бәндә мәхлугы Аллаһка дуга кылды. Җабраил галәйһиссәлам кылды, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм амин диде. Икесе бергә кылдылар. Ул берсе нәрсә иде. Ягъни кемдә кем и Мөхәммәд диде, кемдә кем синең исемең телгә алынып, сиңа салават әйтмәсә, ягъни бу салават кына әйтү түгел, салават әйтү өчен Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм күңелдә булырга тиеш, аңа иман булырга тиеш. Шуңа күрә имансыз кешегә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм исеме ишетелеп бер нәрсә бирми, күңелендә бер нәрсә кузгатмый. Шуңа күрә, ягъни сине шундый булмаса, салават әйтмәсә, ул кешегә Аллаһның ләгънәте булсын диде. Амин диде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Икенчесе, кемнең әти-әнисе картлыкка ирешеп, бу сынау аңа килеп, ул әти-әнисенең ризалыгын алмаса диде, Аллаһның ләгънәте булсын диде. Амин диде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Өченчесе, кем Рамазан айы ирешеп, Рамазан айына ирешеп, Рамазанның бәрәкәтенә ирешмәсә, шушы гөнаһларны ярлыкануга ирешмәсә, Аллаһның ләгънәте булсын диде. Амин диде Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бу нәрсә дигән сүз? Бу укып китә торган сүз түгел, бу куркыныч нәрсә, без монда саклана. Бу нәрсәгә моны әйтте безгә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Монда бу булган. Кеше Рамазан айын шундый мөмкинлек бирә торып, кырыйга куеп, үзенең гөнаһында дәвам итсә, бармакта селкетмәсә Рамазан айында, Аллаһ бирде, ул шундый битараф булып, һаман шулай белә торып, шулай яши барса, Аллаһ биргән, инкар итеп Аллаһ Тәала мөмкинлеген. Аллаһ Тәала шушы гөнаһлы бәндәләрне өстәмә, без гөнаһлы бәндәләрне мөмкинлек бирде безгә. И кеше шунда да инде моннан файдаланмаса, Аллаһ аңа ләгънәте була. Шуңа күрә Рамазаннан соң тормыш үзгәрмичә калмый. Яки яхшы якка китә, яки тагын да начарайып китә. Тагын да күбрәк проблемалар бар. 11 ай буе син икенче Рамазанга хәтле шулай яшисең. Аңа бу айда бу бәрәкәтне ирешмәч, башка айда ничек ирешәсең? Бу айда көчең булмагач, теләгең булмагач, башка айда син теләгең файда буламы? Юк. Шуңа күрә тормыш үзгәрмичә калмый һәрбер кешенеке. Шуңа күрә без омтылабыз яхшы ягына, Рамазанның бәрәкәтенә ирешергә. Инде нинди мөмкинлекләр? Ярар, бер әйттек ураза турында. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе бар. Мәсәлән, кемдә кем ураза турында без әйттек, Рамазанда ураза тотса, ну шарты бар. Җиңел генә карамый, иман белән һәм шушы гөнаһлары ярлыкауны өмет итеп ураза тотса диде, аның гөнаһлары ярлыканачак диде. Кемдә кем таравих намазын Рамазанда иман белән һәм гөнаһларын ярлыкауны өмет итеп тотса, Аллаһ Тәаланың гөнаһларын ярлыкый диде. Шулай ук кемдә кем кадер кичен иман белән Аллаһның гөнаһларын ярлыкауны өмет итеп тотса, аның гөнаһларын ярлыкый диде. Аллаһ Тәала бүләк итте. Ураза тоталмыйсың, ләкин бу икесе бар. Таравих бар, кадер кичен эзләү бар. Кадер киче Рамазан айы үзе бәрәкәтле булса, Рамазан айында кульминация, кадер киче бар. Ул кичәне әйтеп бетереп булмый. Аны без аңлап бетерәмез, күз алдына китерәмез андагы бәрәкәт. Бу айны 70 тапкыр һәрбер гамәл арттырылса, башка бәрәкәт бу кадер киче, бу инде ул кояш баягына иртәлгән хәле. Без аны белмибез. Ләкин һәр кеше тотала бу кичәне әз генә булса да. Әгәр дә көн саен бүген кадер киче дип нәрсә дә булса эшләсә кадер киче хөрмәтенә. Бүген кадер киче, чөнки ул билгеле түгел.
Билгеле булмагач, һәр көнне эзләп, менә шуңа иман белән һәм бу ризалыкны өмет итеп, теге тәравихка йөреп, тукта күршем йөри, кодам йөри, мин дә йөрим әле дип, башка ният катыша икән, бу юк. Фәкать Аллаһ ризалыгы өчен. Син менә шушыңа омтылыйм әле, шушы бәрәкәтенә ирешим әле дип йөрсәң, әлбәттә менә бу вәгъдә кылынганда. Ничә юл бар? Берсе белән булмаса, берсе белән ирешеп була. Һәр кеше ирешә, тәравихны мәчеттә укыдың, өйдә укыдың, тәравихны укыдың, һәм шуны өмет итәсең. Ай буе кылдың. Инде карагыз, Аллаһ Тәала Рамазан айында ураза бирде. Аллаһ Тәала Рамазан айында намаз үзенең Рамазан айына хас намаз бүләк итте, тәравих намазы. Бу инде аның рәкъатлары бездә 20 укыйбыз. Ләкин Мәдинә әһелләре үз вакытында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям 36-нда укыганнар. Бүген инде кайбер вакытта теге менә 8 рәкъат дөрес. 8 рәкъаттан дөрес түгелмәсә. Әйдәгез, бу кеше сүзен тыңламыйк. Чөнки бу ирекле. Кемдер 4-не генә укый ала, укы 4-не генә. Кемдер 8-не укый. Гомар разияллаһу анху вакытыннан 20-не мөселман умматы кертте, һәм мәчет аны имам белән мәчеттә укуны кертте. Шуңа күрә укыган икән 8-не, укысын да кайтып китсен, ансы аның эше. Ләкин бер хадистә менә шушы намазда бәрәкәт бар. Моның һәм күбрәк тә укысан була икән, укысан без ябышырга тиеш шунсына. Шулаймы? Шуңа күрә инде бездә ул 20 рәкъат үтәлә, иншалла Аллаһ Тәала бу бәрәкәтенә ирештерсен. Аллаһ Тәала бу башка вакытта мондай намаз юк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисе бар. Мәҗбүри намазлардан соң иң саваплы, ягъни дәрәҗәле намаз төнге намаз диде. Һәм бу төнге намазның бер төре, башка вакытта тәһаҗҗүд намазы, башка айларда. Һәм бу айны ул шушы тәравих намазын бүләк итте. Башка айны бу намазны укып булмый. Только Рамазан айында тәравих намазы, ястү намазыннан соң укыла торган намаз. Һәм инде аны бигрәк тә бәрәкәт арта, гәрдә мәчеткә барып укысан. Кем булмый икән, өйдә укыгыз. Кем авыру икән, 4-не укы, 8-не укы, 12-не укы, 20-не укы. Бу ихтиярында, ләкин без нәрсә дә булса куярга тиешбез. Аллаһ Тәала үзенең бу айның зикрен бик тәэсирле, любой зикр кылырга була. Бу зикр ая. Бу любой изге эшне кылырга була, но бу айның үзенең зикре бар. Аллаһу акбар, ла илаха иллаллаһ, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Һәм башка зикрләр барсы да бу айның махсус зикре. Шуңа күрә фитр садакасы бар бу айны бирә торган. Менә булар барсы да бу айга Аллаһ Тәала бүләк итеп бирде. Без һәр берсе белән кыла алабыз һәм һәр бер изге амал белән бу бәрәкәткә ирешә алабыз. Инде ләкин менә бу хадисләрдән тыш без әйткәнемчә икенче ягын истәп торырга тиешбез. Ягъни бу гөнаһлар ярлыккана дигәндә, бу әлбәттә кичкенә гөнаһлар турында бара. Зур гөнаһларны, ягъни зур гөнаһлар нинди? Аллаһ Тәала Куръанда, Пәйгамбәрнең хадисендә аңа бу дөньяда да нәрсәдер вәгъдә кылган җәза һәм ахиратта җәһәннәмгә китергән нәрсәләр, вәгъдә җәһәннәмгә китерә торган гамәлләр, булар зур гөнаһлар була. Бу зур гөнаһлар фақат тәүбә белән, тәүбә юлы белән генә өстеннән төшереп була. Һәм күрә кичкенә гөнаһлар турында сүз бара. Намаз ул гөнаһларны ярлык итергән. Мондый вакытта да кем 5 вакыт намаз укыса, мисал өчен, шушы намаз укыса сәбәпле ике намаз арасындагы намазлар арасында гөнаһлар ярлыкканы бара диде. Кем 5 вакыт намаз укып җомга намазын калдырмаса, 2 җомга арасындагы гөнаһ ярлыкканы диде. Бу тәравих намазы бу инде Рамазан айында Аллаһ Тәала бүләк итеп бирде. Шуңа күрә инде әлбәттә менә ул бит любой намаз түгел. Ул кабул булган намаз. Кайбер намазны без Аллаһ хәбәр дидек тә, сәлам биргәндә искә төштек, без намаз укыганны. Автоматически укыйбыз, ләкин күңелебез кайдадыр буталып йөри. Әлбәттә ул өстән төшә, ләкин әҗр савап бу бәрәкәте килмәскә мөмкин. Шуңа күрә инде менә бу кимчелекләр булырга тиеш түгел, гөнаһлар булырга тиеш түгел, ялгышлыклар булырга тиеш түгел. Инде бер хадистә җыеп әйткәндә, кайбер хадисләрдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кемдә кем Рамазан айында ураза тотса, шул сәбәпле аның гөнаһлары ярлыккана диде, 4 кешедән кала диде. 4 кеше. Беренчесе, кемдә кем хәмер ичтә диде. Хәмер ичүче булса, бу гөнаһысы бар икән, бу бәрәкәтләр юк. Гөнаһлар ярлыкканмый. Башка ягы булырга мөмкин, ләкин гөнаһ ярлыкканмаячак. Бу гөнаһ булса, хәмер ичү бүгенге көндә киң таралган.
Һәм ул бер нәрсә түгел, даже хәмер эчмәгән кешене бу сәламәт түгел. Уже хәмер эчми икән бер кеше, ир кеше, аңа карыйлар, бу авыртадыр. Бу нормальный түгел, моның ниндидер авырту бар. Дип карыйлар шундый. Кайчан хәмер эчмәгән кеше ниндидер бозык кеше шикелле каралган заман. Хәмер эчү ниндидер бер алга китешне күрсәтә торган булып тора. Астагфирулла, шундый заманга җитте бу гынах кешеләр арасында. Ләкин белергә тиешбез, ул шундый тәэсирле гынах. Алла сакласын. Хәмер ул бу дөнья тормышын юкка чыгара. Бу дөнья тормышын хәмер эчкән кешенең бу дөнья тормышы хәмер ичү сәбәпле, хәмер ичү генә түгел, хәмергә бәйле 13 тыелган. Кибет тотасынны, үзен эчмисен, башка кешене чиртәсен җыеп үзен эчмисен. Любой хәмергә кагылган эш гынахсы бер тигез һәм аның тәэсирендә бу дөнья тормышы ул кешенең Аллаһның ләгънәт астына керә. Бөтен бәрәкәт китә тормышыннан. Хәмергә бәйләндеме, бөтен тормышында Аллаһның бәрәкәте китә, Аллаһның ләгънәте астына керәсен. Алла сакласын. Һәм инде кыямәт көнендә кешеләр гынахлар белән баралар, Аллаһ Тәгалә әле караган мөмкин. Туктамының ниндидер изгелеге бар микән, нәрсәдер игътибар итә Аллаһ Тәгалә. Ләкин кыямәт көнендә хәмер эчкән кеше Аллаһ Тәгалә борылып та карамый. Баш игътибар итми. Ул аңа игътибар итми хәмер эчкән. Шундый кыямәт көнен юкка чыгара безнең. Алла сакласын. Һәм әлбәттә җәһәннәмгә китерә. Һәм җәһәннәмдә кеше әзрәк куркып калу өчен ул әйтте, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, бу дөньяда хәмер эчкән кешеләрнең бер җәзасы нәрсә була диде? Аль-Бута дигән елгадан аңа эчә торган су Аль-Бута дигән елгадан ди. Сахабалар сорады: "Я Расулна, нәрсә Аль-Бута? Нинди елгасы? Без беләбез. Җәннәттә сөт елгасы, бал елгасы, хәмер елгасы ул әлбәттә бу дөньяда шикелле хәмер түгел. Монысын без беләбез. Ләкин җәһәннәмдә бу нинди елгасы? Моннан кемнәр эчәчәкләр? Бу фақат бу дөньяда хәмер эчкән кешеләргә алар мәҗбүр булачак шуннан эчәргә. Башка булмаячак аларга. Алар моннан эчәр, ләкин ул нәрсә? Бездә ощущение Христусын өчен нинди сон ул? Нинди начар урын һәм Алла сакласын, нинди начар елга. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ул елга диде. Ул елгадагы аккан су, ул нәрсә? Зина кылучыларның бу дөньядан агъзаларыннан аккан шушы сыйыкша диде. Менә шул булачак ул су. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, тинатул хабалдан алар ризык ашаячаклар. Нәрсә ул тинатул хабал дип сорагач, аннан әйттеләр, бу җәһәннәм әһелләренең biz беләбез, Алла сакласын, бу дөньяда күргән бар, үзебездә пешкән бар, пешкәннән соң ул җир нәрсә? Үлекли. Үлек ага. Шушы монда әйтте, җәһәннәм утында янган кешеләрнең тәненнән аккан кан һәм үлек ул ризык булачак диде, аларга диде. Кыямәттән Алла сакласын. Шуңа күрә менә монда бер ялгышлыкны әйтәсем килә. Күпчелек кешеләр яши дә бер көнне врачка барды, ирләргә әйттеләр: "Син эчсәң үләсең. Сиңа инфаркт яки инсульт булаха. Харап буласың" дип әйтәләр дә, кеше ишүдән туктый инде сәбәпләр белән. Яки семьясын югалта язды. Һәм ул ишүдән туктады. Мәгәр бу гынах өстән төшсен өчен тәүбә булырга тиеш. Һәм кайбер вакытта мәҗлесләрдә утырасың яки ирләр урамда сөйләшә, ичмиләр уже, картайганнар. Ичмиләр, ләкин даже мәҗлестә кайберсе кирип китә, бер-берсе бу мәҗлестә күп еллар күрешмәгән чыраша. Ой, бар иде теге вакытта без син белән тегеләй әйткән идек, булай әйткән идек, тегендә астагфирулла, шундый күңелле итеп ял иткән идек, дип шушы ишү вакыйгасын искә төшереп, рәхәтлек алып, аны горурланып сөйләп утыралар. Бу нинди тәүбә була? Ягъни кеше туктау ул тәүбә кылу түгел. Ул гынахыннан туктаган тәүбә кылып түгел, ниндидер дөньяви сәбәпләр белән. Һәм бу гынах гомер тормыш дәвамында синең кылынган булса, тәүбә кылынырга тиеш. Исламга килгәч, булса тәүбә кылынырга тиеш. Тәүбәнең шарты үкенү. Башка моңа кайтмау, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорап елау, сорау, тәүбә шартларын үтәргә кирәк. Шул вакытта бу гынахтан төшә. Икенчесе, кемнәрнең гынахлары ярлыкканмы Рамазан аендагы ураза сәбәпле? Кемдә кем әти-әнисенә тиешле аның хакын хакламый, ихтирам күрсәтми. Бу нәрсә дигән сүз? Тавыш күтәрәсен әти-әнingә. Тавыш күтәреп эндәштем. Абу Хурайра бер вакыт менә күз алдына китереп, һәрберсе үзе белән аклый башлый. Минем әти-әним бик әйбәт, мин аңа аерым бүлмә салдым. Ул шунда утыра, бөтен нәрсәсе бар, телевизор бар. Но синең мөгамәләң аңа нинди? Мөгамәләң нинди? Ул картайгач бигрәк тә теге уйлар әти-әнинең хакын хаклы, факат әти-әни 40-50 яшь, аның хакын хаклыйсы, ул үзен карый, ул сиңа булышып тора. Бу вакытта бөтенесе балалары кайта, аралаша, бик яхшы балалары. Ой, карыйсы нинди әти-әнисен хөрмәттә. Бер заман әти-әнисе картайып китте. Ярдәм итә алмый, үзенә ярдәм кирәк. Ялгыш сүзләр сөйләшә, акыллы элеккечә түгел. Күп сөйләшә, кирәкмәгән нәрсә әйтә. Балалар кайтмый башлый. Аннан эше чыга, оказывается, аны шитыгыз икән.
Андан соң әтияны тыңлап тұрасы келмей. Теге уақытта ол сеңа файда берген тыңлап тұрасың, ачуын чыгарасы келмей, чөнки ол сеңа кайткан сайын акча бирә, ярдәм итә. Юк монда. Яра булды инде, вакытым юк сине тыңлап торырга. Яра җитте. Яра булды. Абу Хурайра вакыйгасы миңа тәэсир итә. Әнисе икенче этажда. Әнисе нәрсәдер аңландырса да ул җавап бирә һәм әнисе ишетми, ул кычкырып җавап бирә. Кычкырып җавап бирә. Һәм ул аннан соң үзен мин әниемнең тавыш күтәрдем. Ягъни ул саныйдыр, әни алар саныйдыр, даже тавышның голосовой дәрәҗәсе әнисеннән күтәрсә, бу уже гынах дип үзләренә саныйлар иде. Тавышын әнисенекенә караганда түбән. Ничкәрәк итеп сөйләшә иде. Һәм ул үзе дә сизмәстән әнисе ишетсен дип, ул аны начар белән түгел, катырак итеп ишетсен дип әйткән иде. Аннан соң ул куркудан Аллаһка тәүбә кылып, барып җылап, ул корбаннар чалды, шушыны гынах санады. Без бүген нинди дәрәҗәдә? Менә ул чын хакыйкый, шуңа күрә тавыш күтәрү бу гынах. Әтиянигә аларның сүзен тыңламау гынах. Ни дәрәҗәдә сүзен тыңлау? Бүген без сүз тыңлау, мин сүзен тыңлыйм, тыңлап торамыш мин сүзен. Безнең тыңлаган бармы? Өйләнгәндә, бер нәрсә салганда, яки бер нәрсә белән киңәшкән бармы? Әти, мин Казанга китеп урнаштырырга ният кылдым. Бу йортына керергә уйладым. Менә бу кыз, мин өйләнәм хәзер. Мин моңа кияүгә чыгам. Кем сорап тора әтиянинең? Ул сиңа рөхсәт бирдеме Казанга китәргә? Ул сиңа рөхсәт бирдеме үй салырга? Син алдыңмы рөхсәтне? Бәлкем ул моның белән риза түгелдер күңелендә. Күңелендә Аллаһ Тәала күңеленә карый, риза түгел сине. Бу кызны алып кайтуына син сорамадың, аны алып кайтып, күрсәтмәдең, кайттың, мин өйләнәм дидең. Да, әтияниләр риза була, яра улым, яра. Чөнки ул белә, каршы килеп файда юк. Ләкин Аллаһ Тәала күңеленә карый. Һәм әтиянин сүзе өстен, шуңа күрә шәригатьтә галимнәр әйтте, әтияни шәригатькә каршы бер нәрсәгә чакырмый икән. Даже ул сиңа зыянга булсын, но ул харам нәрсәгә чакырмый икән, әтиянин сүзен тыңлау өстенрәк. Һәм моны тыңламау Аллаһка буйсыну була. Аллаһка каршы Аллаһка буйсыну була. Менә бу шул дәрәҗәдә, даже диде галимнәр, әтиянигә бер сүз әйтмисен. Бер сүз каршы әйтмисен, ләкин ачуың күзеңә чыкты. Начар итеп карап торасың. Начар караш ташладың. Әтиянинең борылып китеп барда тыңлап тордың, бер сүз әйтмәдең, ул борылып киткән иде, борылып аңа начар итеп карадың. Бер сүз әйтмәде, түзен. Бу уже гынах диләр. Бу уже әтиянинең хакын хакламады. Шуңа күрә әтияни шәригатькә каршы чакырмый икән. Һәм инде бу вакытта сиңа буйсынырга тиеш. Даже син кайбер вакытта ул килешмәсә дә, ләкин аны бит көйләп була, аңлатып була. Бу кыз беренче ул ризалык булмаса, кайтып күрсәтергә була, аңлатырга була. Яки шу исаласын килде, кайт, ул пока ризалык белдермәсә, син белән аңлат. Менә шулай инде, главный ул ризалы булсын күңеле белән. Әтияни һәр вакытта риза була. Без кайбер вакытта шушы телебезне жәллибез, мөхәмәләбезне жәллибез. Әтияни һәр вакытта баласын нинди генә гынахлы булса да, кимчелек китерсә, любой вакытта гафу итә. Юк андый әтияни. Шуңа күрә без телебезне жәллибез. Әтиянини любой нәрсә күндереп була асылда. Шуңа күрә бигрәк тә инде бу картайгач күздә тотыла, шулаймы? Картайгач күздә тотыла, бигрәк тә безнең яктан ихтирам. Шуңа күрә Аллаһ Тәала Коръәндә аят белән мөрәҗәгать итте. Кайчан синең әтиң яки янең яки берсе генә яки исә картлыкка ирешсә, сиңа уф дип тә әйтмәде, калган әйтеп тормыйм. Димәк, уф дип әйтәсең икән, ниндидер әниятинәдән килгән мәшәкатькә син уже гынахлы. Уф дип тә әйтмә диде. Алла менә бу әтияниның хакын хакламау. Бу Рамазан айына гына калмый. Рамазан айындагы бәрәкәтләрне туктатып калмый синнән. Бу гомумән тормышта бөтен нәрсәне юкка чыгара. Чөнки җәннәт әниләрнең аяк астында ди. Аллаһ Тәала кемгәдер әтияни бирми, ятим булды, үлде. Картлыкка ирешмәде. Кемгәдер карт әни бирде икән, сөенеп шатланырга кирәк тә һәм шуңа ябышырга кирәк. Бу сине җәннәт ишеген ябыш моңа. Пока ул мәңгелек түгел. Әгәр дә син бу ишекне ачасың икән, син җәннәтле. Аллаһ Тәала сиңа җәннәт ишеген моны бирде. Кемгәдер башка юлны бирде. Кемгәдер байлык бирде дә, димәк аның ишеге байлык белән җәннәтнең ишеген ача торган. Кемгәдер Аллаһ Тәала гыйлем бирде. Вот аның ишеге. Шушы юл белән җәннәт ишеге Аллаһ Тәала бирде. Сәбәбен һәм ачасың яки юк. Һәм күрә әниләрнең ишек бу или бу ишекне ачасың или ул ишекне ябасың һәм сиңа башка ишек ачылмаска мөмкин. Алла сакласын. Шуңа күрә бигрәк тә картайгач бу инде күбрәк тырышлык сорый. Һәм белергә кирәк, җир йөзендә Аллаһ Тәала тыйган гөнаһлар күп, но әтиянинең ризалыгын алмау ул бердән-бер гөнаһ. Алла аның өчен вәгъдә кылды. Бу дөньяда кеше моның җәзасын алмыйча китми. Чөнки калган гөнаһлар дәрәҗәсе белән ул Аллаһ ихтиярында кала. Бу дөньяга да калдырырга мөмкин. Бу дөньяга Аллаһ Тәала җәзасын бирә бер өчен, кыямәт көне инде җәһәннәм яки кыямәткә бөтенесен калдыра. Шуңа күрә амысында вәгъдә кылынды, әтиянин ризалыгын алмаган кеше
Ул бу дөньяда моның тәсирен, җәзасын алмыйча китми, мәгәр теге дөньяда инде җәһәннәм булса да. Алла сакласын. Алла сакласын. Бу бик иң зур гөнаһларның берсе. Чөнки Аллаһ Тәала әти-әниләргә итагать итүне үзенә гыйбадәт кылып тиңләде. Миңа гыйбадәт кылыгыз, әти-әнигә изгелек кылыгыз диде күп кенә аятларда. Өченчесе, шулай ук кешенең бу шәхси бу чиракка Рамазан ае уразасына әйтелгән булса да, бу да бөтен тормыштагы гамәлләргә тәэсир итә торган, башка якларына тәэсир итә торган гөнаһ бу туганлык җепләрен өзү. Аллаһ Тәала мондый кешеләрне гафу итми, пока менә бу шушы тәүбә юк. Ягъни әти-әни шуңа күрә нәрсәгә Рамазан аена кергәндә бәлкем әнинең үпкәсе бардыр. Син үзең белмисең, Алла бит ул вакытта икенче төрле кабул итә. Син әзгәнә тавышыңны күтәргәнсеңдер. Син бәлкем аңа тиешле вакытта шалтыратмагансыңдыр. Ул икенче төрле дөньяны кабул итә. Аның характеры үзгәрде. Картайгач кеше үзгәрә, бала акылы керә дип әйтәләр. Ул икенче төрле юк кына нәрсәне үпкәләгәндер. Син үпкәләмә дип йөрсәң, күңелендә нәрсәдер бардыр үпкә. Аллаһ Тәала шуны күрә. Һәм шул синең тормышыңа тәэсир итеп торадыр бәлкем. Шуңа күрә Рамазан аена бигрәк тә кайтып, бүләкләр белән кайтып, әти-әни, мине гафу ит, әгәр дә мин сине моңа рәнҗеткән булсам, ниндидер үпкән булсам, мине гафу итсә, бетте шуның белән. Моны төшерергә кирәк. Моны өстән төшерергә. Һәм туганлык җепләрен өзү дә шулай. Бу да Аллаһ каршында иң зур гөнаһлардан, мәгәр кеше арасында бүген бөтенләй игътибарсыз нәрсә. Туганлык җепләрен ныгыту юк бүген көндә. Шуңа күрә бу инде Коръәндә һәм сөннәт белән бик күп аятлар, хадислар белән бу гөнаһ кешенең тормышында Аллаһның рәхмәте китүенә сәбәпче гөнаһлардан берсе. Һәм пока туганлык җепләрен ныгытмый. Ул туганлык җебен ныгыту, кеше әйтергә, "О, менә мин туганнар белән җыенып торабыз гел" дип түгел. Бу син килешеп, матур итеп, аралашып яшәгән яхшы туганың белән аралашу, бу туганлык җепләрен ныгыту түгел. Туганнар арасында һәр вакытта була ниндидер холкы начар. Көнче, хөсетле. Гел син сөйләшсәң нәрсәдер төрттерә, нәрсәдер әйтә, синең гайбәтеңне тарата, син белән кычкырыша, сиңа зыян китерә ниндидер. Һәр вакытта аяк чала, син моны беләсең. Менә шушы туганың белән араны өзмәү. Менә мосы туганлык җепләрен ныгыту. Мысысы карарга кирәк, туганнарны барырга кирәк. Берәсе белән мин башкаларны чакырам, мысы белән аралашмыйм. Нәрсә сәбәп белән? Аралашасы килми. Аннан сиңа рәхәт түгел. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен дип, менә мосы Аллаһ ризалыгы өчен булар туганлык җепләрен ныгыту. Бу синнән нәрсә килсә дә син үзеңнең бурычыңны үтисең. Ул шалтыратмаса син шалтыратасың. Рамазан белән котлádың, бүләкләр бирдең, ниндидер тормыш вакыйгаларына килеп котлádың. Авырлык булса беренче килеп ярдәм кулы суздың. Ярдәм ит, ул сине сүгеп калсын. Ләкин син Аллаһ каршында менә дәлилен булырга тиеш. Мәгәр булай эшләмисеңгә, бу сине сынавың, значит бу туганың сине сынавың. Аллаһ Тәала тарафыннан биргән. Ул бит күктән төшмәгән. Димәк, Аллаһ Тәала бирде сине сыйный. Бу сынауны үтәргә кирәк. Мондый сынаулар күп бүген көндә. Нәрсә өчен? Иң мөһиме, ниндидер сәбәп булса иде. Сәбәп юк бүген көндә, сәбәпсез. Әти-әни саткан квартирасын дөрес итеп бүлмәгән. Бу туганны калдырган. Бер ана карыннан чыгып, бер күкрәкне имин үскән, бергә уйнап тәгәрәп үскән балалар, туганнар бүген көндә күрәбез. Һәр яклап үзенең әти-әнисен күрә алмый. Шул сәбәпле мал өчен, 1-200 мең акча өчен, bir дөнья малы өчен, бөтен нәрсәләр онытыла. Бергә уйнап үскәннәр, бергә шушы күп еллар үтә, акча өчен, 1-200-300 мең өчен булырга мөмкин. Акча. Ниндидер туганы бер сүз әйтте. Шу аның белән аранызда аралашмый гомер буе. Дошман. Әти-әнисе белән аралашмый. Нәрсәдер шамады. Астагфирулла. Алла сакласын, син харап булдың дип бел. Пока исән ябыш моны төзәтеп кал. Иначе җәһәннәм. Иначе харап буласың. Шуңа күрә туганлык җепләрен ныгыту, менә шушы сиңа зулым кылып торган туганга син аның хакын үз ягыннан үтәп торасың, аның ягыннан булган зыянга карамыйча. Шуңа күрә инде бу иң якын туганнар, двоюродный, троюродныйлар дип әйтик. Менә шулар белән без барлап Рамазан аеннан нәрсәдер булса, бу юнәлештә инде эшләргә кирәк, мәгәр Рамазан ае безнең кырыебыздан үтеп китәчәк. Һәм дүртенчесе хадисләрдә әйтелгәнчә мушахин диде. Мушахинне Аллаһ Тәала гөнаһларын ярылкамый бу Рамазан сәбәпле. Димәк, кем ул? Бу җокларга ятканда күңелендә ниндидер бер мөселманга начар уе калды. Начар хисе бар. Яки ул ачуы, яки хөсетләнә, яки күрә алмый кемнедер. Шул дәрәҗәдә күрә алмый, ул аның исемен ишетәсе килми, аны күрәсе килми. Һәм шушы хис белән ул йокларга ята. Кем йокларга ята? Бүген, димәк, бүген син бу гөнаһлар ярлыккандан мәхрүм булдың. Аңа күрә, мөселман кардәшләрем, моннан чистарынырга кирәк. Бу күңел пычраклыгы. Мондый пычрак күңел белән бер нәрсәгә яшәү киртә булып торачак.
тақуалыққа кирте була, гүнахларны ярлыкканга кирте була, күңелдә моны җиңәргә кирәк. Һәм аны сүздә сөйләү бик җиңел. Ну була бит инде. Нәрсәгәдер кысытландың. Нәрсәгәдер ачуың чыкты. Ул сиңа нәрсәдер әйтте. Сиңа ниндидер бер җәбер кылды, золым кылды аның ягыннан. Ну син аңа алай җавап кайтарга тиешсең. Менә бу ул нормальный хис инде. Без кайбер вакытта безгә зыян китергән ачуланып, бу хискә юл куярга ярамый. Моның белән уже йокларга ярамый. Моның белән яшәргә ярамый. Моны җиңәргә кирәк. Һәм инде әлбәттә монда анда тукталып булмый аның җиңүләре. Ләкин без бу хисне җиңеп, менә бу бәрәкәтләргә ирешергә тиешбез. Бу Рамазан ае. Бу бөек ай. Шуңа күрә уразаларыбызны камил итеп тотыйк, Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен җиңеллек белән тотарга. Шушы Рамазан айында бик күп изгелекләр кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм шушы Рамазан сәбәпле Рамазаннан чыкканда менә бу бәрәкәтләр безгә ирешкән булса иде. Тәкъвалыкларыбыз артып, иман байлыкларыбыз артып, рухи дөньябыз байып, рухи халәтебез шушындый үстен булып, гөнаһларыбыз ярлыккан хәлдә бихисап әҗр савапларга ирешкән хәлдә чыгып, һәм шушы айда алган шушы бәрәкәт, шушы иман, шушы тәкъвалыгыбыз безнең 11 ай буе тормышыбызны җиңеллектә баруына, хәерле юл белән китүенә сәбәпче булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.